Hiç de күңлем ачылмаслык эчем пошса, үз-үземне күрәлмичә рухым төшсә, җафа чиксәм, җидәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә, шул вакытта мин кулыма Коръән алам, аның изге сахифәләрен актарам, рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, шуннан гына дәртләремә дәрман табам. 26 апрельдә Башкортстан мөселманнары диния назаратына табигъ булган Уфа шәһәре Киров районы мөселманнарының Ихлас оешмасы 4 яшьтән 14 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим ярышы үткәрә. Бәйге Ихлас мәчетендә иртәнге сагать 9-да башлана. Белешмәләр өчен телефон. Коръән тантанасына бергәләшеп килегез, рәхим итегез.